2 ел элек кайбер югары мәктәпләрдә инде бу өлкәдә тәҗрибә башланды. Кайбер уку йортларына татарча укырга берничә группа кабул ителде. Әйтик, төзүчеләр институтында, ветеринария институтында, Казан химика технология институтында, Казан педагогия институтында укулар дәвам итә. Бу тәҗрибәләр татар телендә югары белем алу мөмкинлеген расладылар. Димәк, хәзер инде бу тәҗрибәне йомгакларга, нәтиҗәләр ясарга һәм тиешле карарлар кабул итәргә вакыт җитте. Югары уку йортларында менә шу татар телендә белемне татар телендә алып бару өчен мөмкинлекләр бармы соң? Галимнәр җитәрлекме? Бүгенге көндә 100дән артык профессор һәм доцент үзләренең татар телендә югары мәктәпләрдә укырга хәзерлекләрен белдерделәр, хәтта гаризаларын да язып бирделәр. Шул ук вакытта, хәзерге вакытта татар телендә актив рәвештә китаплар языла. Менә шу көннәрдә генә берничә китап басылып чыкты. Гамәли механика буенча терминнар сүзлеге басылып чыкты. Сызым һәм башка фәннәр буенча күп кенә дистәләрчә китаплар язылып яталар. Димәк, галимнәр дә, укытучылар да бар һәм дәреслекләр, әсбаплар да хәзерләнеп ята.